Асыл ханым, күпләр уйлый, нигә кирәк менә шундый милләт җыеннарын уздыру? Сез бу җыеннарның мәгънәсен нәрсәдә күрәсез, нәрсә бирә сезгә бу җыелышлар? Менә бу җыелышлар, шундый менә чаралар, ул безгә бик күп энергия бирә. Без бит регионнарда яшибез, көнле инде рус телендә әйтәм, ведем незримый бой, Жанна Дарк кубокны, бик күп безнең очень много там затруднений инде күп була. Ә менә монда киләбез дә, хатын-кызлар белән танышабыз, бер-беребезгә сөйләйбез эшебезне, яңалыклар алып, энергиябызны күтәреп кайтабыз, инде йомрып эшләргә. Сөембикә журналын укучы хатын-кызларга теләкләрегез? Хатын-кызларга безнең инде телибез үз гаиләләрендә бәхетле булып, үз телебезне саклап, балаларыбызга, оныкларыбызга шушы үзебез, менә без бик тәрбияле хатын-кызларбыз. Шундый безнең менә балаларыбыз булсын, оныкларыбыз да алга таба шулай булып, бергәләшеп булгалый. Менә без бергә булсак, без көчле булабыз.